зиратында күмелгән, андалар. Ә менә мин Кушар колхозында, Кушарда торган вакытта, анда мәктәп 7 еллык кына була. 7 еллыкны уңышлы тәмамлаганнан соң, миңа белемне дәвам итәргә кирәк була. Мин әтиемне, үземнең туган авылым Мәңгәргә урта мәктәпкә укырга киләм. Бу мәктәп, значит, безнең Кушар авылына 8 километр ераклыкта. Димәк, без башта Кушардан Мөндешкә барадыр идек, Мөндештән Мәңгәргә чыгадыр идек. Симет елгасы аша. И шунда мин 8, 9, 10 классларны көн саен мәктәпкә 8 километр йөреп укыдым. Мәктәпне уңышлы тәмамлаганнан соң без барыбыз да 13 укучы идек. 13 укучының 11-е беренче потокта ук институт, төрле институтларга йөрделәр. Бу әйтеп тора инде безнең мәктәп коллективында укытучыларның көчле укытучылар булуын, белемле, дәрәҗәле укытучылар булуын әйтеп тора. 1062 елда мин Казан дәүләт педагогия институтына укырга килдем. Укырга килдем. Ул вакытта инде минем абыем анда укыйдыр икенче, икенче курста. Без семьяда барыбыз өч бала идек. Өчебез дә шушы Казан дәүләт педагогия институтының физика-математика факультетын тәмамладык. Иң беренче, значит, бу инкубаторның зданиеләре иске, хәрабә хәлдә иде. Без яңа төзелеш башлап җибәрдек. Һәм көннәрнең бер көнне бу Арча инкубаторының иске зданиесенә пожар чыгып, бөтен здание тулысы белән янып бетте. Һәм безгә шушы башланган стройканы аякка бастырып, матур гына эшләргә туры килде.